Биюләр ике төргә бүленә. Аяк биюләре һәм кул биюләре. Европа халыклары аяк белән бийләр. Шәрик халыклары кул белән бийләр. Татар биюе шул ике төрне берләштерә. Татарлар аяк белән дә, кул белән дә бийләр. Татар биюе шуның белән бай. Хәзер мин сезгә татар кызлары биюенең төп элементларын күрсәтәм. Кулларыбызны итәктә тотабыз. Терсәкләребез читтә. Татар биюенең беренче адымы. Ул 3 адымдан тора. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 2-нче элемент шүгәләү. 1 2 3 4 Куллар 4 тукталыш белән түгәрәкне ясый. 1 2 3 4 Хәзер кул һәм аяк хәрәкәтенә берләштерәбез. 1 2 3 4 1 2 3 4 Укча баш хәрәкәте. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Кулларыбызны алга күтәрәбез. 1 2 3 4 1 2 3 4 Инде аякны һәм кулны берләштерәбез. 1 2 3 4 1 2 3 4 Артка йөрү. Ул 3 адымдан тора. 1 2 3 Күтәрәбез аякны. 1 2 3 аякны күтәрәбез. 1 2 3 Күтәрәбез аякны. 1 2 3 Күтәрәбез аякны. Шылбыр хәрәкәте. Аягыбыз укшадан башка тора. Укша баш. Укша баш. 1 2 1 2 Укша баш укша баш укша баш укша баш Кул хәрәкәте 1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2 3 4 Инде кулларыбызны аяк белән берләштерәбез. Аягыбыздә шүгәләү хәрәкәте. 1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2 3 4 Шылбыр хәрәкәте. Укшаларыбызны алга чыгарабыз. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Аяк хәрәкәте. Укша баш укша баш 1 2 1 2 Кадау белән алга йөреш. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 Алга йөреш. 1 2 3 Аякны күтәрәбез. И 1 2 3 1
2, 3. Bütün hərəkətlərini birləşdirəbiz.